Музейні мене шулай, Әлфия апаның жырларын жырлап ашалар. Ул Актанышның сәләтле балалар өчен булган татар гуманитар гимназиясендә эшләячәк. Музейны ачу теләге мондагы укучылардан башланган. Музей оештыру инициативасы белән чыккач, ата-аналар бик хуплап алды. Һәм Әлфия Авзалованың без шуның белән дә бәхетле әле. Әлфия Авзалованы күргән укучыларыбызның якыннары бар. Һәм алар әйберләрен алып киләр, видео язмаларын алып киләр. Монысы Казан утлары ансамбле җитәкчесе, гомере буе Әлфия Авзалова белән эшләгән Кәрим Габидуллинның гитарасы. Музейда тагын бер заманча почмак биредә, интерактив тактада караоке җырларга була. Тик бартик Әлфия апаның җырларын Ак чәчәкләр, Җидегән чишмә, Картаямыни соң йөрәк. Әлфия Авзалованың җырларын гына түгел, аның иҗат иткән юлын укый һәм күрә алабыз. Бу җырны отып алуның иң уңайлы усулы. Музейның гимназиядә урнашуы нык отышлы диләр оештыручылар. Бирдә дәресләр уздыру планлаштырыла. Әлфия апабызга беренче музейны ачарга без җыйналдык бу 10 көндә. Һәм аның ачылган урыны да татар гуманитар гимназиясында. Анда бит Актаныштан гына түгел, Рәсәйнең күп регионнарыннан укырга килгән балалар, алар киләләр монда татар теле белән танышырга дип, өйрәнергә дип, аның шәхесләрен өйрәнергә дип. Бу әлегә бөек җырчының беренче музее, туган ягы Актанышта аның исемен мәңгеләштерү буенча эшләр әле дәвам итәчәк. 2017 елның 3 ноябреннән Актаныш район мәдәният йорты Әлфия Авзалова исемен йөртә. Киләчәктә әлеге мәйданда аның һәйкәлен куюда планлаштырылган. Актаныштан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.